Егетлер, сәлем. Татарша сөйләшә беләсезме? Илдан. Тойлы. Кем? Тойлы. Тойлы? Тойлы. Һәм мин сезгә бер сүз күрсәтәм, әйме? Шул сүзне дөрес әйтәсез икән, 50 сум акча бирәм. Бер хатасыз, әйме? Бер 7 секунд эчендә дөрес укысаң. Әйдә, укы. Канәгатьләндерелмәгәнлегегездән. Молодец. Мә, сиңа? Молодец. Килмә дә матур. Татар вайны беләсеңме Инстаграмда? Беләм. Менә мин булам инде. Укыйсың икән дөрес. 50 сум акча бирәм, яме? Укы дә укы инде. Канәгатьләндерелмәгәнлегегездән. Мә, матур. Татар вайны карасың, яме? Серьезно? Девочки, привет. Деньги хотите заработать? Да, Татарша беләсезме? Да. Да. Сейчас я слово дам тебе, да, прочитать? Да, хорошо. Прочитаешь, я тебе дам 50 рублей. Вот такое татарское слово. Попробуй прочитай. Еще раз. Так, давай. Ого! Одно слово наше татарское. Канәгатьләндерелмәгәнлегегездән. Держи, в Инстаграме посмотришь, татар малая найдешь. Спасибо. Называй, пожалуйста, тебе спасибо. Молодец. Татарский язык знаете? Сәлем. Татарша беләсеңме? Сәлем дейм, татарша беләм. Һәм мин сиңа бер сүз күрсәтәм, әйме? Дөрес укыйсың икән, 100 сум акча бирәм. Яме? Канәгатьләндерелмәгәнлегегездән. Син молодец, тукта. Һәм мин сиңа акча бирәм. Ты вообще молодец, әйме? Башкалар вообще узак укыды. Привет, как дела? Здравствуйте, Ренат. Отлично. Джихангир. Замечательный. Джихангир, да? Да. Исемигиз матур. Сейчас надо будет слово прочитать. Слово прочитайте, 50 рублей там. Нет проблем. Прям четко прочитай. Канәгатьләндерелмәгәнлегегездән. Да, все, молодец. Канагат. Канагат лучше. Это не читайте, канагат читайте. Все. Давайте еще 50 рублей. Надо было 1000 раз прочитать. Не говори, ёх. Вот, блядь. Сәлем, татарша беләсегез беләме? Ярар. Следующий. Башкирча, татарша бит ул, вообще что? Минхин була бит, минхин. Әйдә, кит. Татарша беләсегез беләме? Беләсеңме татарша? Беләсең бит инде, тукта, брат, әйдә. Татарша беләсеңме? Нет. Эй, татар малай белмиде. Их, малай. Син беләсеңме? Татарша. Ярар. Акча менә булай керек. Ярар. Инстаграмда күрсәтәм мин сиңа. Булай пашалар. Татарша беләсезме малай? Дуслар, бүген безнең Казан кешеләре яла икән. Ялчыннар бөтенсе дә. Һәм анда арава килә. Акча аласылар килми.